Бүгінгі біздің сығарылыштың қонағы Алиха Нур. Сәлем. Сәлем. Бұна хинең псевдонимыңа келгәндә, тамашачыларга бик кызык булыр. Ни өчен тап Алиха Нур дигән исемде хайланың? Этот псевдоним мне посоветовал мой друг. Был псевдонимды миңа дусым Рамил Сорагыл тәкъдим итте. Мин озак кына уйландым, шулай да тормыш иптәшем менән танышкандан һуң ул мине ошо Алиха бейеклегенә күтәрде лә инде. На эту вершину Алиха бейеклегенә. Бүген безгә нимәләр алып килдең? Я хочу предоставить... Мин бүген тамашачыларга әсәйемә бүләгем дигән клипты алып килдем. Көен мин үзем яздым, ә һүзләренең авторы Резда Валиева. Клибыңа килгәндә нисек барлыкка килде ул? Эта песня была сочинена... Был йыр 2 ел элек язылган иде. Әсәйемнең туган көненә бүләк итеп, баянист менән ошо йырды башкардым. Былтыр мин был йырды яздырдым һәм ул Юлдаш радиоһында яңгыраны. Быел инде телевизор караучыларга ошо клибымды тәкъдим итәм. А в этом году я решила предоставить на суд телезрителям. Ни өчен клипка тап ошо йырыңды хайларга булдың? Я почувствовала, что эта песня про меня. Был йырдың һүзләрен беренче тапкыр укып сыккандан һуң, ул минең турала икәнен аңланым. Һәм йырды йырлаганда мин һәр вакыт әсәемне итләйм. Туган йортыма кайтып төшкәнемдә күз алдыма килтерәм. Был йыр минеке икәнен күңелем менән һизәм. И чувствую, что это моё. Бүгенге көндә нимәләр менән янаһың? Я хочу, чтобы песни на башкирском языке звучали по всему миру. Бүгенге көндә мин башкорт телендә йырдар бөтә дөньяга билдәлелек яулап, һәр төбәктә яңгыраһын дигән теләктәмен. Киләсәккә пландарың сер булмаһа, бүлешеп китһәң ине. Конечно же, я хотела... Киләсәккә пландарга әлбиттә тагы ла йырдар иҗат итәргә ине. Йырдарым бар. Хыялымда ошо бөтә йырдарымды тамашачылар ишетеп яратһын ине. Услышали зрители. Тапшыруды караучыларга теләктәрең. Не забывайте о своих матерях, о своих родителях. Әсәйдәр тураһында онытмагыз, хәлдәрен белеп торыгыз. Ошо клибым менән мин барлык әсәйдәрне якынлашып килгән 8 март байрамы менән котлagым килә. Тормышыгызның һәр көне ошо байрам кебек үтһен ине. В жизни каждый день, а не только в этот день. Туган көнең котлап ни бирәлмәсәем, кадерлем, газизем, күз нурым. Әллә бар бүләктән кадерле булырмы, янымдан харкыган был ярым. Туган көнең һинең бер каваныз, минең мәхәббәтем тулы янәмә. Бигрәк кагынып тургайдай, кагынып башканып кайтамын яныңа. Туган көнең һинең бер каваныз, минең мәхәббәтем тулы янәмә. Бигрәк кагынып тургайдай, кагынып башканып кайтамын яныңа. Моң биргәнсең миңә, андугастар кеүек яшәһен дип һайрап илендә. Күңелем моңында, иң матур ярымда, өлешең бар әсә һинең дә. Туган көнең һинең бер каваныз, минең мәхәббәтең тулы янәмә. Бигрәк кагынып тургайдай, кагынып башканып кайтамын яныңа. Туган көнең һинең бер каваныз, минең мәхәббәтең тулы янәмә. Бигрәк кагынып тургайдай, кагынып башканып кайтамын яныңа. Нурлы йөзең менән, наҙлы һүзең менән ҡанаттар ҡуйғанһың йәнемә. Шул ҡанаттар мине һағынғанда, һине алып ҡайта тыуған яғыма. Тыуған көнөң һинең бер ҡыуаныс, минең мөхәббәтең тулы йәнемә. Бигерәк һағынып турғайҙай, һағынып башҡанып ҡайтамын яныңа.
туған күнің һинең зур каваныз, минең мәхәббәтең тулы янәмә. Бигрәк кагынып тургайдай, кагынып башканып кайтырмын яныңа. Бигрәк кагынып тургайдай, кагынып башканып кайтамын яныңа.